Исәнмесез. Гадәттә татар авылда яши, шәһәрдә милли тормыш булмый, яки бик авыр күнегә ул шәһәр тормышына милләт дип. Шулай дип санала, чыннан да шулай инде. Һәр хәлдә Шәһри Казан газетын ачкан сайын монда авыл турында күбрәк язалар, ә шәһәр тормышы темасы әз дип әйтәләр. Бәлки коммуналь проблемалар, транспорт турында урысча чыккан газетләрдә генә язу дөрес була дигән фикердә килә. Ә чынлыкта эш әлбәттә телдә түгел. Хакыйкатьне сөйләсә, зыялы кешеләр аңларлык информация бирсә, ул газетны укыячаклар. Менә Шәһри Казандагы бер мәкалә. Анда Салмыш дигән касаба турында әйтәләр, һәм соңгы вакытта, бигрәк тә җылы кыш вакытында юллар җимерелгән, газап булды Салмаш юлы дип атала. Ягъни сәгатьләр буе бөкедә утыралар икән. Әнә анда рәсемдә күренә машиналар баткан. Салмыш юлында шундый Казан өчен билгеле булмаган, Казан өчен бик типик булмаган хәлләр булуы шакка тора. Шушы мәкалә чыкканнан соң Шәһри Казанда урысча укучылар да эзләп табып шушы газетны укырга һәм җитәкчелеккә шушы газетны тотып барырга тотынганнар икән. Хакыйкать ясаң шулай була. Шәһәрдә дә татар тормышы һәм татар теле бергергә мөмкин дигән тәэсир кала. Моны раслаган тагыр мәкаләгә күз салыйк. Фәйрүзә ханым Әхмәтҗанова ул авылда яши. Ул интернетта бик кызу утыра икән һәм ул блогер апа лайкларны жәлләмәгез дип мөрәҗәгать итә Шәһри Казан газетасы аша. Шул ук Шәһри Казанда Йолдыз Шәрәпованың "Рәхмәт сиңа укучыбыз" дигән мәкаләсе бар. Чыннан да кайбер Казанда яшәүчеләр мин урысча гына газета укыйм, татарчасы кирәкми түгел дип утыралар икән. Һәм газета хәбәрчеләре почтага барып, әбүнәчеләрне шунда аңлатып, аңлашып, сорап, ни өчен сез Шәһри Казанны укырга тиеш түгел дигән аңлатканнан соң артларыннан килеп язылучыларда булган авылдан да, шәһәрдән дә татарча газетаны алучылар булган. Яхшы хәбәр һәм хакыйкать өчен укучылар яхшы газетка рәхмәт әйтә. Ватаным Татарстан, әлбәттә, хөкүмәт газетасы, дәүләт эшләре турында, ләкин барыбер милләткә кирәк темалар монда яхшы гына яктыртыла. Ялгызларны кемнәр яратыр? Газетаның беренче битендә үк менә шул турыда мәкалә бар. Ул буйдаклар турында. Әтнәдә, Арчада, башка районнарда меңләгән буйдак кызлар яки егетләр бар икән. Һәм аларның өйләнмәве, бала тапмавы ул татар милләтенә дә, Татарстанга да, Россия дәүләтенә дә зыян китерә. Менә шул турыда тәфсилләп язалар, ялгызларны кем яратыр дигән Фәния Арсланованың мәкаләсендә. Һәм әле бу теманы Россия президенты күтәргән тәкъдимнәр, пособиелар турында сөйләшкәндә дә искә төшерергә туры килә. Мәдәни җомга газетында Рәфкать Сәгыйдуллинның Тукай районында яшәүче укучының бер мәкаләсе бар. Европасы да бар дип атала. Анда урта мәктәптә укучылар өчен чыгарылган тарих дәреслегендә татар кешеләренең кеше кыздырып ашавы турында рәсем куйганнар. Һәм укучы балалар елап өйләренә кайтканнан соң карасалар, дистәләгән меңнәр, йөзләрчә меңләр тираж белән берничә тапкыр шундый дәреслек чыккан, чит илдә чыккан индидер рәсемне элекке татарларның менә шундый котышкыч вахши халык булуы турында дәреслеккә киткәннәр. Менә шундый сәясәт бу инде иң кимендә тарихны бозып күрсәтү, хакыйкатьне бозып күрсәтү, милләтләрне мыскыл итү. Ә бит кай вакытта, мәсәлән, Вахит Имамовның тарих турындагы китапларын 29 елдан соң да мәхкәмәгә бирүчеләр, прокуратурага чакыручылар бар икән. Чынлыкта, чыннан да милләт ара ызгы чыгара торган һәм милләтләргә караш күрсәтә торган язмалар ул китапта түгел, ә урта мәктәп өчен чыгарылган дәреслекләрдә дә бар икән. Мәдәни җомганың бу санында хикмәтле генә бер язма, ул Миләүшә Хәбетдинова, филология фәннәре кандидаты, реформаторлар. Ул татар яшьләренең, театрның һәм Әлиф җәмгыятенең, режиссерларның һәм артистларның экспериментлары турында бара. Сүз нәрсә турында бара? Әдәбият галиме Миләүшә Хәбетдинова татар мәдәнияте, татар театрында алга сөрелгән үзгәреш яңартуларны әхлаксызлыкка ындау, бозыклыкны пропагандалау дип саный. Димәк, бу турыда бәхәс башланган, бәхәс булачак, анда хакыйкать табылыр. Мондай бәхәсләр укучыларның игътибарын җанландырып җибәрә. Әлбәттә, мондай язмаларны аңлар өчен зыялы булу кирәк, туган телне белү кирәк, мәдәниятне, әдәбиятны белү һәм аңлау кирәк. Бу авыр түгел, ләкин торган сайын зыялы җәмәгатьчелекне эзләп табу кыенлаша. Бөтен проблема шунда дип уйларга мөмкин.
Менә Казан утлары журналы. Анда укып карасаң, берничә шакка тыргыч язма бар. Рафис Корбан Әхмәров дигән роман язган. Исхак Әхмәров ул Америка белән Япония арасында сугыш кабызып җибәрүгә 41 елны зур сәбәп булган эшне башкаручы разведчик булган. Атаклы разведчик, хәтта Казанда разведчик Әхмәров дигән урам да бар. Хәзер инде роман баскан Рафис Корбан һәм шул роман укырга үзен мәҗбүр итә. Сәгыйть Лашманчы Биектәге козгын дигән эссе язган. Ул Башкортстанның Кушнаренко районыннан килгән кеше, аны беркем дә белми дияргә мөмкин. Билгеле генә язучы булса да, ләкин шушы әсәре аның нинди кызыклы шәхес икәнен күрсәтә. Равилә Шәйдуллина Мурат Карт шомырт хатирәсе дигән тагы роман. Ничек укымыйсың? Шушы ханым үзенең булдыклы эшләре белән дә билгеле һәм романнары, повестьлары белән соңгы елларда игътибар үзәгендә. Идел журналының январь санында Рузия Сафиуллинаның Төркиядәге вәкаләтсез вәкиле дигән язма бар. Татарстанның 100 еллыгына багышланган язмада Татарстанның беренче герблары, байраклары турында языла. Бу Таҗикстанның 100 еллыгына багышлаган язма. Һәр хәлдә республикабызның үткән тарихын гына түгел, киләчәген билгеләүдә дә үзенең әһәмиятен уйнар дип уйларга кирәк. Татарстан яшьләре газетасының баш мөхәррире Атлас Гафиятов язган үзенең җитәкләгән газетасының 100 еллыгына багышлап мәкалә "Халык белән бергә" дип атала ул. Чыннан да Татарстан яшьләре газетасына 100 яшь тулган январь айында, һәм аны без белергә дә тиештер, укырга да тиештер. Бу газетаның данлы үткәне бар. Бүгенге көне дә кызыклыгына аны һаман да укучылар җитәрлек. Киләчәге нинди булырсың бу газетаның? Ләбиб Лерон, атаклы язучы, халык язучысы Гомәр Бәширов турында Ләбиби хәтер дигән сәхифасында язган. Гөлназ Сафарова дигән концертлар алып баручыны, радио журналистканы беләсез. Аның белән әңгәмә мин үземә исем ясадым дип атала. Гөлүсә Батталованың Этнә театрының Финляндиядә күргәннәре турында язуы. Зинур Хөсниярның Шаярыш сәхифәсе. Ахырда шуны әйтергә туры килә. Татарстан яшьләренә дә, Идел журналына да зыялылар кирәк. Яшь зыялылар кирәк. Аларны каян табасы? Хәзергә сау булыгыз.